Хәерле дуслар, бүген җырлыйбыз тагын матур җыр, Уфтанма дигән җыр. Но суть не в этом. Я перед каждой дорожкой пою песню всегда. Мне это нравится. Голос немножко севший. Вчера напился дюшеса холодного. Как всегда, непоколебимый, мощный мой оператор, мой брат Жавид Шакиров. Это не тот самый Жавид Шакиров, это мой самый Жавид Шакиров, мой брат. Поэтому запускаю сейчас минусовку. Секунду. Начинаем. Два куплета, как обычно, чтобы никому не задерживать, но и спеть песню. Погнали. Гармошка. Гармошка супер. Я буду подглядывать, чтобы мне было не перепутать слова. Поехали. Уфтанма, гомерләр яз кебек үтә дип, чал чәчең күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Голос немножко бомбит. Ну ничего. Второй куплет. Уфтанма, бик сөйлим, ул узган гомерең уйнап көлеп кенә үтмәгән. Сиңа насыйп булган ак бәхет, зур шатлык, якты көн әле бит узмаган. Сиңа насыйп булган ак бәхет, зур шатлык, якты көн әле бит узмаган. Булды, рәхмәт бик зур, рәхмәт.